Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Кулатка районы Бахтеевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Навмятуллина Рушания Юсуп кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы онытылмаслык гүзәл бәйрәме белән ихластан аны Саратов өлкәсе Балаково шәһәреннән кызы Венера, кияве Сергей, оныклары Юличка һәм Эмильчик котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 60 ел элек Бахтеевка авылында безнең газиз кешебез дөньяга туган. Бар гомерен ул авыр хезмәттә, совхозда эшләүгә багышлады. Ләкин аның бу тормышта төп максаты ул матур гаиләсенең җылы учагы булып яшәүдә иде. Кадерле без, кызларда кошлар язмышлары. Шуңа да инде без үсеп читкә таралыштык. Ләкин бер генә мизгелгә дә газизыбыз, синең җылы кочагың, назлы карашларың, ягымлы йөрәгеңнән яшәргә өндәгән кешен онытмый яшибез. Иң кадерле, кем белән дә алмаштыра алмаслык яраткан әниебез. Чын күңелдән сине юбилеең белән котлыйбыз. Син безнең өчен бу дөньяда иң матуры, иң акыллысы, иң яраткан, иң әйбәт кешебез. Беләбез, син һәрбер уңышларыбызга да куанып, ихластан сөенеп кенә яшисең. Һәм синең дугаларың астында яшәгәнне дә сизеп торабыз. Син безнең өчен әни генә түгел, ә беренче чиратта бар серләребезне дә бүлешә ала торган дустыбызга әверелдең. Синең иң тәмле пилмәннәрең, котлетларың да иң тәмлесе синеке генә. Кайчан килмиек, ишек төбеннән үк безне нык көткәнең, тәмле, хуш ис тараткан азык-төлек пешерүеңнән сизелә. Инде без үз гаиләләребездә әни буларак яшибез. Шуңа да бар өйрәткәнең өчен зур рәхмәт укып, түбән генә башыбызны иябез. Без сиңа чын күңелдән һәр вакыт активлык, яшәр өчен көч телибез. Беләбез, синең сыман биеклекләрне алучылар бик сирәк ул. Юкка барга кәефләрең бозылмасын. Синең елмаюлы йөзеңне күрсәк, без дә бәхетле булып яшибез бит әнкәй. Чөнки бу татлы елмаюың иң салкын төннәрдә дә безне җылыткан төсле булып, кабат яшәргә көч өсти. Син иң әйбәт әни генә түгел, кабатланмас әби дә була алдың. Оныкларың сине нык яратып, безнең бар теләкләргә дә кушылалар. Бәйрәмең белән сине, алдыңда түбән генә иелеп, бар булуың өчен рәхмәт укыйбыз. Алтынга көмер идек тә, энҗегә төрер идек. Бәйрәмеңдә бар галәмнең чәчкәсен бирер идек. Син әниләрнең саныннан иң гүзәл, кадерлесе, хатын дисәң иң ягымлы, нык сөя белүчесе. Таный сине бар авылдаш, хөрмәт итә күршеләр, шибәрлегеңә соклана хәтта чит, ят кешеләр. Әйдә әле, юбилейны гөрләтеп каршы алыйк. Бу тормышта сиңа диеп бар матур сүзләр сайлыйк. Тыйнак бәйрәмең котлы да, матурдан матур булсын. Күңелең алда җырны тыңлап, бары шатлыкка тулсын. Кадерле Рушания Юсуповна, якыннарыгызның бик матур теләкләрен шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Исән сау йөрәгесен, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең.
яшьләреңне. Мин телим синең һәр вакыт елмаеп яшәвен яне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнем белән әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Озын булсын гомере. Кадерле, яраткан, иң сөекле әниләре, әбиләре, кайнанасы Навмятуллина Рушания Юсуп кызын 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан Екатеринбург шәһәреннән кызы Динара, кияве Марат, оныклары Тимур һәм Данил котлап, икеләтә бәйрәм, юбилей һәм әниләр көненә йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең газиз кешебезне нык ихтыярлы, көчле хылыклы кеше дип атап китер идек. Никадәр авырлыклар аша узса да, ул тал сыман иелеп бөгелсә дә барыбер тураерга көч тапты. Әтиебез белән дөрес тәрбия биргәнгә күрә без дә бу тормышта үз урыныбызны таба алдык. Әниебез үз гомерен тулайын безгә багышлады дисәк, ялгышмабыз. Чөнки ул бүген дә, олыгаеп җиткән булсак та, һаман безнең янәшәдә. Җылы сүзе, төпле киңәше, үгет насихаты белән тора. Авыр вакытларда ул безнең олы таянычыбыз. Безгә синең ярдәмең кирәк дип әйтергә генә җитә. Ул шул ук сәгатьтә билет алып, кайсы җирдә генә без хәрби хезмәт үтәмиек, Себерме, Уралмы, вакытын, көчен табып килеп тә җитә. Әгәр без ял көннәренә кайтабыз дисәк, ул зарыгып, бәйрәм көтеп алган сыман, тәмле ашлар пешереп, юлдан күзен алмыйча тора. Оныклары елда җәйгә кадәр көннәр саный. Алар әбикәйләре янына барып, авылда вакыт үткәрергә яраталар. Кадерле әниебез, белеп яшә. Безнең өчен бу дөньяда иң олы бәхет ул синең исән булуың. Сиңа бүген бәйрәмеңдә озын, саулыклы гомер телибез. Раббым, шулай озак еллар синең барлыгыңны белеп, туган өйгә кайтырга мөмкинлегебез булсын. Алда да шундый ук шат күңелле булып кал. Бар бәла-казалар сине шитләтеп узсын, акыллыбыз. Шат елмаюыңны, көлүеңне ишетеп яшик. Утыр әле әни яннарыма. Үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп уйлый идек бала чагында. Армый идең, эштән кайтып та син уйный идең безнең яннарда. Бүген синең гүзәл юбилеең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың шын тормышка ашыр һәм туыр. Кем язган тормыш китабын? Барысыны кытырлы. Булмый ул тигез генә дә, һәр вакыт аллы гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың, әнкәй, үз гомереңдә. Яшисең сынмый, сыгылмый, шатлыгыма бүген дә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда. Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтаңда. Бәрәкәтле, тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларым булырлар бүләккәем. Кадерле Рушания Юсуповна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Чираттагы җырда бары сезнең өчен яңгырый.
күнің жиналдық біз сені құтыларға. Қуаналар барша балаларың сенің білән бірге болғанға. Туған күнің белән қойнар құтылап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Туған күнің белән қойнар құтылап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Бар балаңа жете жылылығың, ізгілікке толы көңілің. Яшәу емі бире сенің көзлер, зор көчләргә ие һәр сүзің. Туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган күнең белән кайнар кутылап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган күнең белән кайнар кутылап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә